Алхамдулиллахи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля расулиллахи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатуху. Аллаһ субхана ва тәгалә шушы Рамазан аеның уразаларын тоткан уразаларыбызны кылган изге гамәлләребезне үзенең фазлы рәхмәте белән кабул итеп, тиешле әҗер-савапларын ирештереп, безгә җәннәт белән шатландырсын. Бу дөньяда да, я Раббым, дибез, барлык нигъмәт-хәсәнәтләреңне биреп, киләсе дөньяда да, я Раббым, нигъмәт-хәсәнәтләреңнән аерма, үзеңнең җәннәтең белән шатландыр һәммәбезне дә. Мөшәррәф кыл, күркәм кыл, я Раббым, дибез. Ураза аеның, Рамазан аеның инде икенче ун көнлеге үтеп бара. Ул да булса мәгъфирәт көннәре. Белүебезчә, Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм Рамазан ае өч ун көнлектән тора дип безгә хәбәр бирә. Ягъни беренче ун көнлеге рәхмәт көннәре, икенче ун көннәре мәгъфирәт көннәре, ягъни Аллаһ Тәгалә гөнаһларыбызны гафу итә торган көннәр. Өченче ун көнлеге ул да булса уттан нәҗат, тәмуг утыннан саклап кала торган көннәре. Димәк ки, әгәр дә ай буенча тотып бетерсәк, Рамазан ае буенча уразабызны тотсак, иншаллаһ Тәгалә, Аллаһ Субхана Тәгалә безгә мул иттереп рәхмәтен биреп, бөтен гөнаһларыбызны гафу итеп, тәмуг утыннан саклап калачак. Икенче ун көнлеге мәгъфирәт көннәре дидек. Ягъни Аллаһ Тәгалә гөнаһларыбызны гафу итә торган көннәр. Ул көннәрдә нәрсә эшләргә кирәк соң дигәндә, күп иттереп пошынып, ягъни кайгырып, гөнаһларыбызга, кимчелекләребезгә, хаталарыбызга күп иттереп истигъфарлар әйтергә тиеш булабыз. Исебезгә төшкән саен, Я Раббым, белгән, белмәгән, исебездә булган, исебездә булмаган барлык гөнаһларыбызны да гафу ит дип, Әстәгъфируллаһ яки Әстәгъфируллаһил газыйм дип, Вә әтүбу иләйкә. Һәм сиңа тәүбә кылам, гөнаһларымны гафу ит, гөнаһларымнан тәүбә кылам. Я Раббым, туры юлга чыгар. Син бу хаталы, гөнаһлы бәндәңне туры юлга чыгарып, я Раббым, үзеңнең мәгъфирәтең белән, үзеңнең рәхмәтеңә ирештер дип ялварабыз. Ни өчен шуның кадәр үк Аллаһ Тәгаләгә ялварабыз ки, чөнки кылган гөнаһларның һәрберсе өчен дә соралачакбыз. Үзебез генә түгел, хәтта ва нахтиму гала афвахихим ди Ясин сүрәсендә Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, аларның авызларын каплыйбыз да һәм ва тәшһәду арҗулухум ва айдихим. Аларның аяклары, куллары шәһадәт кыла, ягъни шаһитлык кыла. Бу гөнаһны эшләде яки бу изгелекне эшләде дип безнең яклы булып яки безгә каршы булачак. Шуңа күрә Аллаһ Субхану Тәгалә Исра сүрәсендә дә безгә мөрәҗәгать итеп, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, "Ва ла тақфу ма ләйсә ләкә бихи гыйлм. Иннәс самга вәл басара вәл фуада куллу улаика кана ганһу мәс'ула" ди. Ягъни синең хәбәрең булмаган берәр нәрсә турында сөйләнмә. Аның артыннан тикшереп йөрмә, белмәгәнеңне сөйләмә. Һәм инде шулай ук вакытта белеп тор, синең колагың да, күзләрең дә, синең йөрәгең, калебең дә, күңелең дә Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәчәк. Нәрсәләр турында сөйләмәскә? Иң беренче, әлбәттә, бу аят-и кәримә Әгәр дә син булмаганны, аңламаганны, хәтта Коръән аятеннән укып та аңламаганыңны сөйлисең икән, хәдисләрдән укып та аңламаганыңны сөйлисең икән, моның өчен укыган өчен һәм шушыны тыңлап ишеткән өчен яки шуны ихластан дип уйлап шушыны сөйләгән өчен син мәсьүлсең, соралачаксың. Икенче бер мәгънәсе, ягъни тәфсир кылына шушы аятның тәфсирендә, ягъни аңлатмасында, бу да булса бер кеше турында яки башка кешеләр турында, күп кешеләр турында булсын. Аның хәлен белмичә торып, хакыйкатен белмичә торып, аның турында кирәкмәгән сүзләр сөйләнмә. Аның артыннан шпионить итмә. Җәсүслек кылма. Болай микән, тегеләй микән, ул болайдыр әле, ул тегеләйдер әле дип, инде кирәкмәгәнгә керешмә. Белеп тор. Телең дә синең әнә бер нинди рәвешкә китерә торганлыкны, күзеңнең дә нинди рәвешкә китерә торганлыкны, колагыңның да нинди рәвешкә китерә торганлыкны белеп тор. Ягъни, нәрсә турында әйтелә? Аллаһ Субхану ва Тәгалә Вә лә тәкърабуз зина, ди. Иң кабахәт нәрсәгә якыная күрмә. Якынайта торган нәрсә, ул да булса иң беренчесе күз. Кирәкмәгән җиргә карама. Икенчесе тел, матур сүз әйтә башлый. Инде каршы яктагы булган кешенең онсы тыңласа шушы матур сүзләрне, колак, колагы җавап бирә. Шуннан соң кул да җавап бирә. Әнә, шаһитлык кылачаклар, ди Ясин сүрәсендә. Кул сузыла, аннан соң инде кабахәтлеккә керә. Шулай ук икенче бер гөнаһ. Син берәр кешенең берәр нәрсә сөйләгәнен ишеттең дә, шуны белмәгән рәвештә телең сөйли башлады. Телең җавап бирәчәк, колагың җавап бирәчәк, калебең, күңелең җавап бирәчәк. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Субхана ва Тааля безгә Коръәни Кәримдә үзегезнең туганыгызның үлеп яткан туганыгызның мәетеннән бер кисәк итен кисеп алып ашыйсызмы ди, ашар идегезме ди. Җирәнгечме шушыны тыңлау ди. Чиркандыра. Ә, ди Аллаһ Субхана ва Тааля әйтә. Димәк ки, гайбәткә керешмәгез. Гайбәт сөйләү олы гөнаһларның берсе. Зина кылу, кеше үтерү, арак эчү кебек. Шуңа күрә тел башта колак ишетә, колак шушыны тыңлаганга күрә җавап бирәчәк. Тел шуны сөйли һәм күңел шунарга ышана башлый гайбәткә. Өчесе дә җавап бирәчәк. Боларның ахыр нәтиҗәсе нәрсә? Чистартмыйча Аллаһ Субхана ва Тәгалә җәннәткә кертмәс. Ләкин чистартыр өчен берникадәр ул пычраклардан арындырырга кирәк. Арындыра, тәмуг уты белән чистарта Аллаһ Субхана ва Тәгалә. Ярый ла бу дөньяда ниндидер бер сынауларын җибәреп, бу дөньядан ук чистартып җибәрсә. Ләкин менә шушы мәгъфирәт көннәрендә ничә еллар буенча җыелган шушы пычрак булган гөнаһларыбыз, кимчелекләребез, хаталарыбыз, ялгышлыкларыбыз бар, шуларны чистартыр өчен олы бер шушы бер коралы бар. Ул да булса, ихлас күңелдән, күңелдән пошынып, кайгырып, ник мин моны эшләгәнмен икән дип Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә кулларыбызны күтәреп, күз яшьләре чыгарып, Әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһил газыйм яки әстәгъфируллаһил газыйм ва атубу иләйкә. Гөнаһларымны гафу ит. Гөнаһларымны гафу ит, я газаматлы Аллаһ. Гөнаһларымны гафу ит, я син газыймсың, я Раббым. Мин бу гөнаһларымнан тәүбә кылам, тәүбәләремне кабул кыл дип көннәр буенча исебезгә төшкән саен, шу бигрәк тә шушы мәгъфирәт көннәрендә һәм аннан соң да Рамазан буенча без тәүбә истигъфар кылып йөрергә тиеш булабыз. Бик олы бер форсат. Бу форсатны югалтырга ярамый. Телләрне, күзләрне, колакларны, аякларны, кулларны Аллаһ Тәгалә тыйганнардан саклап, тиешсез булган нәрсәләргә тыгылмыйча, белемебез булган нәрсәләргә тыгылмыйча, бер кеше турында белмәгәнебезне сөйләмичә, гыйлемебез булмаган нәрсәне кешеләргә гыйлемем бар дигән булып мактанмыйча, шушылай тормышыбызны шушы бер Рамазан аенда гына булса да үткәреп җибәрсәк, иншаллаһ тәгалә, әнә өч ун көнлек, юкка гына әйтелмәгән ул, беренче ун көнлеге рәхмәт, икенче ун көнлеге мәгъфирәт, өченче ун көнлеген уттан нәҗат, ягъни тулысынча Рамазан аен тулысынча тутырып бетерсәң, уразаны тотып бетерәлсәң, ул вакытта Аллаһ Субхана Тәгалә мул иттереп рәхмәтен ирештереп, бөтен гөнаһларыбызны гафу итеп, аларны чистартып, ут газабыннан коткарып, турыдан-туры җәннәтләренә кертер. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезгә дә шулай насыйп итсен. Амин. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.